göz alemi. Kızlar gider kızlar töre, altı gider kaybına. Dursa dağlı sarı sarılan, elde şuradan vargına. Ülke vay, vakit ezeyler, sulardayız amin. Hey, dursa dağlı karlar yavlan, baraminde düz almin. Sulardayız amin. Hey, Bursa dağda karlar yağan, Baraminde düz almin. Bursa dağda karlar yağan, Baraminde düz almin. Baraminde düz almin. Baraminde düz almin. Яхшы килдегез безгә, традицияны үзгәртмәйсез. Шулай итеп инде үзегез турында может сөйләрсез дә әзрәк. Гульнара менә безнең координатор штабы безнең 10 ел и быел, значит, по версии бизнес онлайн татар дөньясында иң популярный, иң влиятельный, иң востребованный, иң миллиард татар ул беренче урын алды Россиядә татарлар арасында инде. Biz менә бу площадкада в основном хәзер. Инде борынгы заманда Рөстәм абый Китай город стеналарында башлады бу оешманы. Табиевлар, ну как бы преемниклары без инде. Вот, Фикрат Ахмеджанович безгә шундый наставлениялар куеп, татарлар белән Мәскәүдә шулай актив эшләгез, шундый кичәләр ясагыз дип, без аның ниләре белән эшлибез монда. Менә мин үзем Мәскәүдә Казаннан күчтем, Казанда тудым, Казанда укыдым. Һәм Мәскәүгә күчеп инде шулай ук бик күңелсез булды. Аннары без беренче татар җырлары Кремль сарайларында уздыралар иде. Шунда килеп, менә таныштым Рөстәм абый белән. Шулай итеп килдем менә бу штабка. Аннары таныштым бөтен кешеләр белән. Социаль шелтерләрдә мин шундый зур эш алып барам инде. Вот, актив һәм без Инстаграмда да бар, Ютубта, безнең бөтен ВКонтакте, Фейсбук, шу социаль шелтерләрдә без алып барабыз эшләребезне. Безнең берничә клуб бар, ул безнең әлбәттә без яшьләр белән күбрәк эшлибез. Мин инде безнең иң яраткан клубыбыз ул студентлар клубы. Студентлар белән күп эшләр ясыйбыз. Менә яңа еллар кичәсе һәр якшәмбе менә студентларны җыябыз. Менә бу безнең штабта якшәмбе яшьләр кичә дип атыйбыз бу шундый кичәләребезне. Бу кичәләрдә инде әлбәттә яңа кешеләр менә Ленар миңа сорау бирде. Каян беләләр сезнең турында татарлар монда фан беләләр. Алар бер-берсенә сөйлиләр. Монда яңа кешеләр күчкәч барыбер бит инде татарлар белән аралашасың, сөйләшәсең, нәрсә монда бар, кем кая йөрисең, нинди актив группалар монда, актив татарлар монда, и бөтенсе безнең турында беләләр, сөйлиләр. Минемчә без инде Мәскәүдә иң актив яшьләр арасында да бик күп бөтен әлбәттә монда бөтен театрлар Татарстаннан килә, Татарстаннан гына түгел дә инде Уфадан, Нәсес, Әлмәт театры бик шатбыз сезне күрергә. Фирдәүс Исмәгыйлова белән мин как раз менә миллиард татар шул кичәдә бездә кайчан бирделәр грамоталар. 17 декабрь. 17 декабрьдә Яшаның белән шунда очраштык. Менә һәм алар ул монда киләм дип хәбәр биргәндә, менә мин аңа әйттем, әйдәгез безгә кунакка килегез дип. Шуңа күрә ул миңа сезне, сезнең номерыгызны бирде. Һәм бүген шалтыратам да аңа сез кая дип. Сиңа язмадым Ләйлә Гүлия юк. Унутып та куйгандыр инде, бәлки
Вот шулай итеп, һәр вакыт бөтен театрлар безгә кунакка киләләр, бөтен театрлар белән без элемтәдә, бөтен газеталар Татарстаннарда, бөтен актив татарлар белән аралашабыз төрле төбәкләрдән, төрле чит илләрдә, Дубай манда, Анталиядан татарлар, Төркия татарлары белән бик актив аралашабыз. Бик күп зур эшләр эшлибез инде. Безнең бик күп клублар, медицинский клуб Гиппократ, офицерский клуб аны Рөстәм абый алып бара. Безнең яшьләр бик актив һәр атна безнең татар мафия бар уен, ул һәр җомга көне кич белән уйныйлар татарлар. Актив безнең рәхәт кичләре дигән төркем бар, шундый анда да без бергәләп җыелып өстәл уеннары уйныйбыз, гитарада татар җырларын уйныйбыз, бик күп эшләр алып барабыз инде татарларны берләштерергә, татар телен онытмаска, татар телендә һәр вакыт татарлар монда күчеп килгәч, татар телен онытмасыннар дип, менә шундый эш алып барабыз инде без Мәскәүдә. Шулай итеп, вот сезнең белән дә без бүген яшьләр кичәсендә безнең башта Ленардан да башлыйкмы, сездән башлыйкмы? Театрдан башлыйм. Дуслар, давайте мы безнең татарлар инде татар телен онытмас өчен һәр вакыт татарча сөйләшергә тырышабыз. Менә у нас сегодня в гостях очень интересный театр из Альметьевска. Они к нам приехали с интересной очень постановкой. И у нас вот сегодня 8 человек, да, из театра Альметьевского приехали в гости к нам, познакомиться с вами, рассказать об интересной постановке. Хотя бы считали, бераз сөйләсәгез кызык булыр иде. Әйдәгез, сөйләгез, сез басыгыз, инде сөйләгез. Әлмәт театры ул Татарстанда гына түгел, Россиядә иң танылган театрларның берсе. Россия театры картасында аның үз урыны бар. Чөнки театр шушы 80 ел эчендә 100дән артык фестивальдә катнашты. Россия фестивалендә, халыкара фестивальләрдә, чит илләрдә без булдык. Будапештта, Ереванда, Казахстанда, Төркиядә. Аннан соң Европа сабантуйларына бардылар безнең артистлар катнашында. Алар булдылар Берлинда, кызлар, напомните, Вильнюста булдылар, Ригада булдылар. Шуңа күрә без теге танылган театр. Шик юк. Һәм без ничек Мәскәүгә килеп эләктек? Бар иң мәртәбәле фестивальләрнең берсе фестиваль театров малых городов России дигән. Аны театр нации үткәрә. Россия мәдәният министрлыгы белән берлектә. Без шул фестивальдә минуточку быел 10нчы тапкыр катнашабыз. Һәм без анда 5 тапкыр гран-при алдык. Бу фестиваль тарихында бердән-бер очрак. Безгә хәтта Евгений Миронов, Евгений Витальевич әйткән иде, моның өчен сезгә тагын бер приз бирергә кирәк, наверное, дип. Һәм без менә быел безнең 6нчы яшь мирас спектакле Сыктывкарда узачак 22нче фестивальгә чакыру алды. Ә монда без килдек 21нче фестивальнең җиңүчеләре буларак. Узган ел Уфада узган фестивальдә безнең Гаяз Исхакый әсәре буенча куелган ул әле өйләнмәгән иде спектакле, аны Айдар Жаббаров куйды, режиссер. Ул Россия президентының яшь иҗат әһелләре премиясе лауреаты бит инде, ишеткәнегез бардыр, Камал театрының режиссеры. Ул бездә 3 спектакль чыгарды, 3ме? Бу от караклары. 2. Üçüncüsенә килә. Üçüncüсенә быел килә, шуны 3 дип истә калган. Шул ул әле өйләнмәгән иде спектакле гран-при алды һәм театр нации ул гран-при бирелә 2 формада. Большая форма и малая форма. Малая форма алды Нягин театры. Бездән соң алар киләчәк уйнарга. Безне чакырдылар. Узган ел минең теге дөнья бестселлер инде ул Бегущий за ветром. Җил артыннан спектакль белән килеп уйнаган идек без театр нацияда. Менә быел ул әле өйләнмәгән иде. Спектакль белән килдек. Шул, таныштырып китәм үзебезнең коллегалар белән. Илмир Рафаидовна Харисова, бу безнең тамашачылар буенча директор урынбасары.
Билетлар менә анда булай. Ну, билетлар юк. Бик ни булса тәрҗемә без анда шундый проблема бар. Чөнки тәрҗемә аппаратуралар санаулы. Шуңа күрә алар уңайсызрак хәлдә калалар инде. Әгәр дә урыс телле кешеләр килсә. Шуңа күрә без алардан сорадык. Бәлки әгәр дә бик теләге булган кешеләр булса, мин иртән хәбәр салырмын. Сөйләшкәннән соң администраторлар белән татарлар безгә кирәкми наушник дип ни булса хәбәр салырбыз Алла бирсә. Римма Заһидуллина, актриса Римма Заһидуллина. Кайда вокал буенча конкурс уздырыла, гран-при һәм беренче премия лауреаты, академический вокал һәм эстрадный вокал буенча берәүгә дә тими. Безгә кайта. Римма Заһидуллина. Салат, ходили ставка. Кулек. Ул башта музыкальный училище бетерде Лениногорскида, аннан югары белем алды. Диләрә Ибатуллина, актриса. Мин инде сөйли башлаган идем, безнең Әлмәт театры 2 тапкыр алтын битлек премиясе лауреаты номинанты булды. Чут кенә калдык лауреатстводан. Диләрә анда иң яхшы хатын-кыз роле номинациясында алар Мәдинә белән икәү номинантлар иде. Ул шундый ни вакыты булды теге Серебренников белән бәйле. Аны яклап бирелде инде анда аның актрисаларына. Фаил Сафиуллин, артист. Сандугаш җырлап күрсәтәләр артист. Менә ул ат караклары спектаклендә да уйный. Ну Фаил уйнамаган спектакль юк инде бездә. Во-первых, уйнамаган спектакль. Во-вторых, ул күп кенә спектакльләрнең режиссер ярдәмчесе. Иң ни ышанычлы кеше. Нәфис Газиев, артист. Тагын нәрсә ул үз кулы белән төрки уен коралларын ясый. Беренчедән, икенчедән мин аны перкуссиониста димәм инде, ул авызы белән нинди тавыш чыгарырга кирәк, барсын да чыгара, җырлый. Гарәпчә өйрәнә быгаял ул хәзер, чөнки аның статусларында мин гел күрәм. Миләүшә Хафизова, актриса. Ул безнең шушы ул әле өйләнмәгән иде спектаклендә ул главный героинин Анна Васильевна дигән төп геройны уйный. Һәм ул республика театр премиясе бар бит тантана. Ул анда номинирован булды иң яхшы хатын-кыз роле дигән рольгә. Һәм ул махсус бүләккә ия булды. Миләүшә безнең актриса гына түгел, ул безнең арт пространство музейына, Татнефть грантына без бик матур бер ак шундый бина ак майданчык ясап куйдык инде. Шул майданчыкта, ул майданчыкта түгел, ул зур сәхнәгә ясады. Афу итегез. Анна Ахматова һәм Мария Цветаева иҗатлары буенча аларның тормышларын һәм иҗатларын ишенә алган шундый әдәби дәрес ясады. Без аны Пушкин картасы буенча укучыларга тәкъдим итәбез. Бу беренче проекты яны һәм икенче проекты менә Алла бирсә мартта чыгачак. Артист язмалары дигән Хаким Салимҗановның, Марсель Салимҗановның әтисе калдырган, язып аның китабы буенча һәм безнең үзебезнең артистларның тарихларында кертеп, шундый проект ясаячак Алла бирсә. Рамазан Юсупов, хәзер үзен татарский француз. Вообще-то паспорты буенча ярым немец дәл. Яшь артистларыбызның һәм востребованный артистларыбызның берсе. Һәр кем монда кич дәвамында Алла бирсә ул сезгә һәммәсе Алла бирсә үзләренең һөнәрләрен күрсәтерләр. Минем исемем Ләйләгөл, мин театр директорының үсеш буенча урынбасары. Алыштыргысыз кешесе безнең театрда. Лучший друг в любой ситуации шундый чәй безнең подарочный һәм җыелышып өстәл уеннары уйныйбыз дидегез. Менә монда как раз ат карагы спектакльннан пазл җыярга була. Безнең театрдан сезнең штабка шундый күчтәнәш бәләкәй генә. Сәлемсез, сәлам барыгызга да. Минем исемем Ленар, тумышым белән Чаллы егете. Яшим хәзер Мәскәүдә 3 ел. Болай белемем буенча журналист, бетердем Казан университетын, аннан соң аспирантураны. Эшләдем төрле җирләрдә, башладым менә Ялкын журналына иттеләр, ТНВ телеканалында, Татарстан хәбәрләрендә, Новости Татарстана,
Болгар радиосында эшләгәнем Шупша шоу дигән проект бар безнең. Шул. Тау нәрсә әйтим икән. Алтын каләм фестивале бар республикада. Менә шуның гран-при иясе. Хәзер активно ВКонтакте, видео. Ну, хәзер шулай инде, вакыт булганда, теләк булганда. Мин инде Ленарны сорагайным, әзрәк безне макта дип, тәки мактама. Юк, әле бит әле вакыт бар бит әле. Ярар алай булса. Тагын мин дә онытып җибәргәнмен. Менә безнең татар дөньясы бар бит инде дә. Безнең 8 миллион ярым татар. Менә 5,5 Татарстанда инде сибелгән татарлар. Менә татар милләт бик нык көткәненә берәр нинди шундый обобщающий ничек татарча, шундый кичле фикер бөтен җыя торган шундый китап. Без аны 3 ел шуның хыялланып нитеп җөрдек инде дә шул китап язарга. И без аны менә яздык. Бер 4 еллык инде. Без алдык 100 татар. Кем менә үлей, кем мәгәнә белән аңлый, нәрсә ул татар милләт, нәрсә ул татар тел, ничек аны сакларга, ничек киләсе буыннарга тапшырырга, менә нәрсә ул татарлык, нәрсә ул рух, нәрсә ул шундый, инде менә без бик озак эзләдек шул 100 кешене. Монда профессор академиклар гына түгел. Монда без татар укытучысын алдык, значит, политикны алдык. Менә соңгы нәрсә Фандас Сафиуллин язды безнең китапка. Соңгы нәрсә Роберт Минуллин тоже язды безнең китапка. Менә без һәр сезгә 2 китап әзерләдек. Директорга 2 китап. Менә шул фикер йөртә торган. Монда 100 кешенең 100 шундый мәгәнә иштәге фикере. Оннан соң без менә шигырь күп яза бит инде кеше. Без сайладык 10 шигырь яза торган кеше. Менә, например, оннан соң монда бик күп скандал булды, нигә безне кертмәдегез, нигә тегене кертмәде, менә безнең бер Булат дигән шигырь яза торган. Менә аның җире шигыре монда бар да. Файзуллин Равилның берәү, например, да. Ну, безнең шулай ни инде, безнең монда занимались. Менә Аксу дигән бар, ни продюсер, да, Минхаж безнең бар анда. Менә целый группа кеше шуны бик сезгә ни инде, берсен сезгә, берсен иң сезнең менә кайфла торган, теге по назначению кайфга бүләк итәрсез инде. Уш исләргә тулып шәшәк актырҗыгы, өметләр кебек аппакны. Онытмагансыңдыр, искә аласыңдыр, сагынам шул миндә ушакны. Шомыр чәчкән диеп, иргәләп тәмсие, йөрәгемдә урын алдыңда. Якларны яр иттең, еракларга киттең, янганыкка мине салдырга. Шомыр чәчкән диеп, иргәләп тәмсие, йөрәгемдә урын алдыңда. Якларны яр иттең, еракларга киттең, янганыкка мине салдырга. Ялгышуым өчен кичер дисең кичер, юкталуына кабат яралар. Син онытма дустым, мәрхәбәттән өстен, язмыш барым безнең арада. Якты яшьлек язын, бәлгесе юназын, кез сагынып искә төшерер. Йөрәгемдә күптән синдә гафу иткән, бик аталар гына кичерер. Якты яшьлек язын, бәлгесе юназын, кез сагынып искә төшерер. Йөрәгемдә күптән синдә гафу иткән, бик аталар гына кичерер. Күршеләргә тулып шәшәк актыршыма, өметләрем кебек аппакны. Онытмагансыңдыр, искә аласыңдыр, сагынам шул миндә ушакны. Шомыр чәчкән диеп, иркәләп тәмсие, йөрәгемдә урын алдыңда. Якларны яр иттең, еракларга киттең, янганыкка мине салдыңда. Якты яшьлек язын, бәлгесе
Yüreğinde tütten, sine gafu itten, bir bakın gönlek pişirme.